Минем әти дөньяда иң назлы әти. Минем әти иң матуры. Ул иң акыллысы. Иң зирәге. Һәм иң юмарты. Ул минем суперменым. Әти минем мәктәптә яхшы укуымны тели. Минем әти бик әйбәт, ләкин ул алдый. Ул алдый, эше барлыгы турында. Ул алдый, акча барлыгы турында. Ул алдый, армаганлыгы турында. Ул алдый, тамагы аш булмаганы турында. Ул алдый, безнең бүтән әйберләребез булганлыгы турында. Ул алдый, үзенең бәхетле булуы турында. Ул алдый, минем өчен. Мин әтиемне яратам. Баланың киләчәге бар курбанга да лаек. Тормышыгызда күбрәккә омтылыгыз.